Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган чара Буа район үзәк китапханәсендә узды. Бәйрәмдә балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, китапханәчеләр, чакырылган кунаклар катнашты. Видео элемтә аша кызыклы аралашу да оештырылды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Бәйрәм чарасы нәниләр әзерләгән җыр бию номерлары белән башланып китте. Балалар саф татарча әйтеп шигырьләр сөйләде, мәкалләр әйтте. Шуннан соң тагын бергә җыелышып кызык итеп шул әкиятләрне бергә укыйбыз. Катнашучылар үзләре иҗат иткән әкиятләрдә сөйләделәр. Районда яшәүче милләт халыкларының традицияләрен, көнкүрешен саклауга багышланган күргәзмә дә оештырылган иде. Бу күргәзмәгә мин Иске Суксу авылы тарихын чагылдырган папкалар алып килдем. Менә бу китап безнең авылыбызның тарихының башына бәйләнгән. Иске Суксу авылының бит инде күп еллык тарихы бар. Анарга иң беренче нигез салучылар Әстерхан өлкәсеннән килгәннәр, Әбез Бакый, Мурат Бакый агайлар. Менә бу нәшел шәҗәрәсе шул китапта саклана. Чараның иң кызык өлеше Бреста яшәүче Михаил Туруновский белән видео элемтә аша аралашу булды. Ул танылган хәрби табиб-хирург Михаил Туруновскийның аныгы. Анагы Михаил Туруновский публицист, язучы, тарихчы, китаплар, әкиятләр авторы. Соңгылары татар теленә дә тәрҗемә ителгән. Алар 12 елда мин йокларга ятам. Әкиятләр китабы 12 елда басылып чыккан иде Казан китап нәшриятендә, ике телдә, рус һәм татар телләрендә. Менә ул да инде безгә 500 китабын бүләк итә. Без аларны авыл китапханәләренә, шулай ук мәктәптә эшләп китә торган китапханәләр аларга инде тапшырачакбыз. Аларның һәрберсе үзләренең укучыларын табыр дип өметләнәбез. Бәйрәмдә катнашучыларны Буа муниципаль район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Садреттинова сәламләде. Туган тел, иматур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә бетен, син туган тел аркылы. Үзебезнең татар телебезнең сафлыгын саклап аралашык, рәхмәт сезгә бәйрәм белән. Әлеге тантаналы чара туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елын ачуга старт бирде. Агымдагы елда мондый бәйрәмнәр әле тагын да булачак. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.